Hürmetli тамашачыларыбыз, Манзара тапшыру үз эшен кунакхана сәхифәсендә дәвам итә. Интертатру электрон газетасы баш мөхәррире Илназ Фазулин белән әңгәмә корабыз. Исәнмесез, Илназ әфәнде? Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең электрон газета инде ул бик креатив эшләүче газета дип саныйбыз без. Менә тагын бер конкурс тәкъдим иткәнсез икән тамашачылар өчен. Максаты нинди иде? Biz инде үзебезнең укучыларыбызның мәнфәгатьләрен, кызыксынуларын искә тотып, ай сайын диярлек конкурслар оештырырга тырышабыз. Менә соңгы март айында без шигырь конкурсы игълан иттек. Аның инде максатлары барыгыз да белә, быел Россия күләмендә, Татарстан күләмендә мәдәният елы буларак игълан ителде. 2014 ел шуңа күрә инде укучыларыбызның сәләтләрен, талантларын ачыклау максатыннан беренче чиратта шулай ук сайтыбызга кирүче укучыларыбызды арттыру максаты бар яшереп Бөтенебезнең максаты шул бит инде, җәлеп итү укучыларны, тыңлаучыларны. Әле тагын бер моментны искәртеп китәсем килә. Безнең март аенда, 1 мартта интертатның эшли башлауына 12 ел тулды. Шул bütün максатларны бергә җыеп, туплап инде без шуны конкурсны игълан иткән идек. Һәм менә аның нәтиҗәләрендә апрель аенда ясыйбыз, ул Тукай ае шулай бит. Димәк, инде бу шигырь конкурсы бик уйлап эшләнелгән. Жюри составы мәртәбәле идеме? Кемнәр катнашты жюри булып? Жюри составы чынлап та бик мәртәбәле әгъзалардан торды дип әйтергә кирәк. Без үзебезнең коллегаларыбызны ярдәмгә чакырдык. Бу Чын мирас журналы редакциясе коллективы. Ләкин аларга бик авырга туры килде. Ни өчен дигәндә, бик күп шигырьләр килде. Сайтыбызга электрон почтадан 60лап шигырь килде безгә. Шуңа күрә алар үзләренең bütün көчләрен куеп, инде 3 көн дәвамында bütün шигырьгә анализ ясап, җентекләп, тикшереп, җиңүчеләрне ачыкладылар. Монда инде бу конкурста кем тели шул катнаша ала идеме? Әлбәттә, безнең ниндидер яшь буенча манда, профессия буенча аермалыклар юк иде, чикләүләр юк иде. Теләсә кем катнашты, барысын да кабул иттек. Менә шундый шигъри җанлы ике тамашачыбыз бүген безнең студиябызда кунакта, алар җиңүгә лаек булганнар. Хәзер хезмәттәшем Илдар Кыямовка сүз бирәбез, алар белән әңгәмә корачак. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Шулай итеп, Интертат электрон газетасы уздырган шигырь бәйгесендә җиңүче ханымнар белән сөйләшәбез. Бездә кунакта Люция Әблиева һәм Гүзәл Сафина. Исәнмесез? Исәнмесез. Люция ханым, сездән башларыбыздыр. Сез бит инде чын шагыйрә кеше түгелдер дип уйлыйм. Мин кайда эшлисез? Нинди һөнәр иясе? Мин чын шагыйрә түгел. Мин Гостехнадзор идарәсенең Татарстан Республика буенча идарәсендә эшлим. Анда оештыру хукук бүлеге начальнигы инде. Барыбер менә шундый җитди оешмада эшләсәгез дә шигъриятне үскәреп яшисез диме? Белем буенча мин юрист һөнәрен үзләштердем инде. Һәм гомер буе шушы юрист булып эшләдем. Ләкин мәктәп елларында ук шигырь яза башлаган идем. Һәм шул язудан туктамадым инде. Гомер буе шигырь язам инде. Менә бу конкурста җиңгән шигырегезне дә ишетик әле. Тамашачылар игътибарына яңгырап ирешкән сүз бөтенләй икенче төрле була. Рәхим итегез. Шуны әйтеп үтәсем килә инде. Бу мин креатив шигырь номинациясендә җиңдем. Һәм Интертат сүзен вертикаль рәвештә язып, акры шигырь язгансыз димәк. Һәм һәр бер хәрефеннән башланган шигырь килеп чыкты инде. Менә шул шигырьне хәзер сезгә укып ишеттерәм. Иң шәп мизгеле кайфның наз сарыла назларга, туташ ярату күңелдә, ефәк кебек язларда. Риза күз тышта калырга, тартып кертә интернет. Анда көтә мәгълүматкә тулы электрон газет. Шулай итеп, редакторның махсус бүләгенә ия булган шигырь авторы Гүзәл Сафина белән сөйләшәбез. Гүзәл, сез нинди һөнәр иясе? Мин үзем журналист. Менә инде моңа кадәр 13 ел буе район газетасында корреспондент булып эшләдем. Быел Тәрәзә исемле үземнең газетамны чыгарып белән мәшгульмен. Әйтергә кирәк, бөтен яктан матур, җылы, якты, бары тик гаилә, үрнәк гаиләләр турында язучы шундый матур газет чыгарырга исәбем. Менә бу конкурс турында каян ишеттегез, шигырь конкурсы? Әлбәттә интернеттан. Интертат электрон газетасына инде без яңалыклар карарга керәбез. Һәр иртәне шундагы яңалыкларны укудан башлап җибәрәм, чөнки яңалыкларны молодцы вакытында бирәләр. Һәм менә бер көнне шулай шигъри конкурс турында ишеттем. Инде шигырь язуыгыз күптәннән инде? Шигырь язуым күптәннән.
инде балачактан язырга дияргә була. Ак хыяллар иле дигән шигырь җыентыгымда чыккатты 2008 елда да инде. Менә бу конкурста да шуңа юкка гына катнашмадым дип әйтәсем килә. Әйе. Инде хәзер менә сезнең шигырьне дә ишетеп китсәк, минемчә бик күркәм булыр. Мин бу конкурста редакторның махсус бүлегенә лаек булдым. Ни өчен редакторның махсус бүлегенә икәнен менә инде шигырьне тыңлаган безнең тамашачыларыбыз аңлар дип беләм. Рәхмәт. Рәхәт нәрсә интернет. Мәгълүматлар аласың. Кирсәң, вакытның узганын сизмичә дә каласың. Шулай бер көн утырганда бер сайтка килеп чыктым. Шунда фотосурәт күреп, дөньяларым оныттым. Яз шаукымымы, белмим, миңа әллә ни булды. Күңелемне, йөрәгемне ярату биләп алды. Карап туя алмыйм фотога. Юк килмәгән бер төше. Интертат директоры булып чыкты ул кеше. Бик күркәм. Сезгә алдагы көннәрегездә иҗади уңышлар телибез. Яңадан шундый конкурсларда күрешергә насыйп булсын. Рәхмәт. Хәзер. Миләүшә. Интертатру электрон газетасының баш мөхәррире Илназ Фазуллин белән әңгәмәбезне дәвам итәбез. Илназ әфәнде, менә күрдек, чынлап та бик күп кешеләр катнашкан икән, нинди күркәм шигырьләр иҗат иткәннәр. Профессионал шагыйрьләр дә катнашмадымы бу конкурста? Чынлап та шигырьләр тагын кабатлап бүтән бик күп килде. Шулар арасында чынлап та Татарстан язучылар берлеге әгъзаларының да үрнәкләре булды. Мәсәлән, әйтеп китерим мин Мөҗәһит Әхмәтҗанов, Мирхади Разов, Жизда Шәрипова кебек инде танылган шагыйрәләрнең дә үрнәкләре килде. Аларга форсаттан файдаланып зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Шуңа күрә алга таба да бергә элемтәдә булырбыз дип өметләнеп калам. Димәк, әле бу укучылар туплау максатыннан гына түгел, инде профессионалларга да ниндидер стимул биргән конкурс. Менә мондый конкурслар күбрәк булып торса, тамашачыларга да, укучыларга да бик әйбәт булыр иде. Алга таба ничек планнарыгызда бармы шундый конкурслар уздыру? Безнең чынлап та ел дәвамында ай сайын инде бер конкурс игълан итәргә исәпләребез бар, планнарыбыз бар. Менә апрель ае башланды. Инде белгәнебезчә ул безнең шигырь айы дип әйтергә мөмкин. Тукай туган көннәре белән бәйле, шулай ук безнең Түрксой елы да ачыла. Шуңа күрә без апрель айын Тукайга багышларга булдык. Инде шигырь конкурсы март аенда гына узгач, без апрель айын викторина форматында үткәргән була. Шуңа күрә шушы көннәрдә бүген иртәгә инде сайтыбызда сораулар урын алачак. Анда беренче сорау биреләчәк Тукайның иҗаты, биографиясе белән бәйле. Шуңа күрә укучыларыбызны тагын чакырып калабыз, катнашыгыз, көтәбез. Димәк, хөрмәтле тамашачылар, электрон газетаның сайтын күзәтеп барыгыз, тиздән конкурсның сораулары чыгачак. Тагын нинди теләкләрегез бар тамашачыларыбызга? Безнең әлбәттә инде ул теләкләребез күбрәк укучыларыбыз булсын безнең, чөнки чынлап та менә шигырьдә катнашучы авторларыбыз әйтеп китте, без яңалыкларны, шулай ук аналитик язмаларны вакытында биреп барырга тырышабыз. Инде без аны булдырабыз дип тә уйлыйм үзенә күрә. Шуңа күрә укучыларыбыз артсын, вакытта да хәбәрдар булыйк, дөнья яңалыкларыннан, үзебезнең республика яңалыкларыннан. Шуңа күрә чакырып калабыз үзебезгә. Һәр вакыт шулай креатив эшләүче газета булыгыз, уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт сезгә дә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бездә кунакта Интертатру электрон газетасының баш мөхәррире Илназ Фазуллин булды. Илназ әфәнде белән сау булашабыз, тапшыруыбыз үз эшен дәвам итә, безнең белән калыгыз.